Сәлем дуслар! Сезнең экраннарда яшьлек тавышы тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. Бүген без балачак хатирәләренә шумырга булдык. Нәни чакта без һәрберебез кемдер булырга хыяллана идек. Ә менә безнең резидентлар балачакта кем булырга теләгәннәр. Бүген шуның хакта. Киттек. Тапшырубызның кагыйдәләре буенча иң аз тавышлар җыючы клип хит-парадтан төшеп кала. Бүген без Марина Карпова белән саубулашабыз. Безне матур җырың һәм клибың белән куандырганың өчен бик зур рәхмәт. Сиңа гына сөемне әйтмичә кала алмыйм. Бәхетнең алсу таннарын куенында каршылыйм. Ал мине кайнар кочакка назларыңны бүләк ит. Җир йөзенең барчылысын куенында тоям бит. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыкны җыганда нигә элек белмәдем. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыкны җыганда нигә элек белмәдем. Үткән тапшырудан алып безнең хит-парадта бәләкәй генә үзгәрешләр булды. Тапшырубызның куанычлы мизгелләренең берсе премьера. Хәзер хит-парадның башында була. Димәк, хәзер без сезнең белән премьераны карыйбыз. Игътибар экраннарга. Яратам сине, бик яратам. Уйлыйм сине җаным гелгенә. Кайтарасың килә яннарыма. Син һаман да миңа бер генә. Үпкәләтем әле ачуланма. Кичер инде зинһар гафу ит. Бәхетләнең бары синең белән. Бу дөньяда яшим тик син.
Киләсе резидентка күчкәнче исегезгә төшерәм. 2 апрельдә Пирамидада TMTV каналы премияләрен тапшыру тантанасы узачак. 100дән артык номинант. Кем премияның иясе булыр икәнен апрельдә белербез. Билетлар инде сатуда. Алып өлгерегез. Бу вакыйгага кадәр әле ерак. Әлеге сезнең экраннарыгызда Камалия. Әйтелгән сүз бары яртысы, дөрләп янган ушак ялкыныннан, сүнми калган соңгы чаткысы, дөрләп янган ушак ялкыныннан, сүнми калган соңгы чаткысы. Бу бит безнең очрашу соңгы, мәхәббәт һаман бар әле, бик еракта янган йолдыз кебек, йөрәгемдә кал әле. Бу бит безнең соңгы очрашу, бу яшьлекнең гүзәл язмышы, берсе сөйгән саф йөрәкнең, чарасыздан китеп барышы, берсе сөйгән саф йөрәкнең, чарасыздан китеп барышы. Юнусовлар балачакта Шварценеггер һәм Ван Дам киноларын карап полицейский булырга хыялланганнар. Хәтта проволока һәм изолентадан фуражкалар ясап йөргәннәр. Айдар һәм Алмас өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 020 кодын язып җибәрегез. Бер бирелгән гомер кабатланмый, үткәннәргә кайту бар микән?
Яшьлекләрне üzülüp сагынсак та бер сагыну үзе зар икән. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Яныбызда дуслар булган чакта куйган өметләрне аклыйбыз. Бу катлаулы тормыш юлларында абынсак та алга атлыйбыз. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Ничәгенә еллар узып барса, яшьлегебез кала күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, сак мәхәббәт балкып торсын тормышы күгендә. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Tahir Sefyuri nəni çağından uq jırçı bulu xıyalı belən yaşayan. Məktəb yıllarında muzika dərslərində Tahir bar sinif üçün jırlar jırlağan. Anın tələqi boyunca əti əniləri Tahirға karaoke alıb birgənlər. Xəyalın qışlı bolsa şınğa aşa dilər. Həm həzər Tahir yaşıq tavşı tapşırında. Əsizgə bar etik anın üçün tavuş birirgə kirək. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, hıyal kanatlarına barıyla bulsan. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, hıyal kanatlarına barıyla bulsan.
şoku dileşek Bilem gün kileşek Ol bidu güneşek Minim kaderimni Şol şoku dileşek Sen yanımda bulsan Nazlarını kıysam Hıyal qanatlana Barıga bulsak Sen yanımda bulsan Nazlarını kıysam Hıyal qanatlana Barıga bulsak Sen yanımda bulsan Nazlarını kıysam Hıyal qanatlana Barıga bulsak Sen yanımda bulsan Nazlarını kıysam Hıyal qanatlana Barıga bulsak Venera Balaşak'ta tabi bulurğa hıyalanılan, özünün koşaklarına okullar koyup, davalanu üçün reseptlar yazıp məşkirgen. Lakin birinci sınıfqa barğaç, hıyalı özgergen. Venera kinet okutuşu bulurğa diləgen. Bu özgerişlerden sın Venera'nın koşakları davalanu orununa bik qatı itip bilimler ala başlağanlar. Venera üçün tavuş verirge unutmağız. Onu çevirme numara 017 kodu. Tıttığına akarlarga basıp Beyrem kile bizning ilerge Yana şatlık bəxit alıp gelsin Atlık dostlar yana urlerge Beyrem kile bizge beyrem kile Şatlık bilen dolsun yürekler Sönmesin ümit şapkaları Şınğa aşsın bizning dilekler Jim kile şırşı dağı utları Kungellerde muğjiza kütte Dost tuğanlar, jıyılganlar birge Köpten kütken yana yıl jipte Beyrem kile, bizge beyrem kile Şatlık bilen dolsun yürekler Sönmesin ümit şapkaları Şınğa aşsın bizning dilekler Beyrem kile, bizge beyrem kile Şatlık bilen dolsun yürekler Sönmesin ümit şapkaları Şınğa aşsın bizning dilekler Bu yılında uzarsın kişi Atar tağınan duvar yükteller Dellur bakallarını küterikte Şın köngülden telik dilekler Beyrem kile bizge beyrem kile Şatlık bilen dolsun yürekler Sönmesin ümit şatkaları Şınğa aşsın bizning dilekler Beyrem kile bizge beyrem kile Şatlık bilen dolsun yürekler Sönmesin ümit şatkaları Şınğa aşsın bizning dilekler
Мирхат Гайсин балачактан ук сәхнәгә чыгу хыялы белән яшәгән. Башта баянист булырга теләсә, аннары җырчы булу теләге килеп чыккан. Нәтиҗәдә Мирхат театраль училищесын тамамлап, Карим Тинчурин театрында эшләгән. Мирхат өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 021 кодын язып җибәрергә кирәк. Gözünün yollar indi babaklanmaz, yanıp gitmez sünyen uşaklar. Hislerime düşerli haman, şul bəxtli bizinin yaşaklar. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi barra ikimiz. Düşlerime yine koşar göre, biz tutuktan sıyırırız. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi barra ikimiz. Düşlerime yine koşar göre, biz tutuktan sıyırırız. Ötten seni canım geçersem de, ötkenlerge indi yol yapıp, min bəxtlenip bəxtsiz olayım. Biz yaşayırız matur bar bulay. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi barlı ikimiz. Düşlerime yine koşar göre, biz tutuktan sıyırırız. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi barlı ikimiz. Düşlerime yine koşar göre, biz tutuktan sıyırırız. Selam verip ötme yanlarından, yollarından yine uçratsam, cevap vermeye tağınır var, gözlerine seni karasam. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi barı ikimiz. Düşlerime yine koşar göre, biz tutuktan sıyırırız. Yıllar uzay, ömür geyler uzay, hazır indi barı ikimiz. Düşlerime yine koşar göre, biz tutuktan sıyırırız. Düşlerime yine koşar göre, biz tutuktan sıyırırız. Biz tutuktan sıyırırız. Илюза Зариповның балачагында кызыклы гадәте булган. Ул курчакларының, уенчыкларының чәчләрен үрәсе яки кисәсе булган. Аннан инде мәктәптә укый башлагач, сыйныфташ кызларының чәчләрендә экспериментлар куйган. Инде хәзер стилист парикмахер булып эшли. Аннан артык Илюза костюмнар тегә, үзенең коллекциясын чыгара һәм аларны төрле подиумнарда күрергә мөмкин. Монда инде бер генә сүз. Илюзаның балачак хыялы чынга ашкан. Афәрин. Вакыт ком сәгать
тәтті сыман оған, ташқан елғалардай ошыған. Тұтым болмай күндер еллар үрен, сезілмейше ғұмыр ағыла. Изгіліктер қылып ұзатықла, рахмет тулы болған күндеріне. Қадірлерін білік минутларынан, бисмилла деп башлар теләрне. Күткенлерге вақыт ұзақ кебек, ашыққанға вақыт жетместей. Мәңгілікке түгел біздің йөрәк, яши бізле жерден кетместей. Изгіліктер қылып ұзатықла, рахмет тулы болған күндеріне. Қадірлерін білік минутларынан, бисмилла деп башлар теләрне. Unutmuşu yakın kişilerini, en gaziz ettiğen ilerini. Vakit tabik dostlar görür için, dua busken izgirlerine. İzgirlikler kalıp uzatıkla, rahmet tulu bulgan günlerine. Kadirlerin bilik minutlarına, bismillah deyip başlayır telerne. Kadirlerin bilik minutlarına, bismillah deyip başlayır. Денис Ибрахимов балачакта комбайнчы яки тракторчы булырга теләгән. Хәтта мәктәп елларында үз хыялын чынга ашырып, басуларда эшләп караган. Нәтиҗәдә хореограф балетмейстер профессиясенә укыган. Ә менә аның тормыш иптәше Фарзали балерина булырга хыялланган. Ләкин конструктор-модельер белемен алган. Бу белемнәр аларга әлеге вакытта бик ярдәм итә. Фарзали сәхнә костюмнарын тексә, Денис биюләр куя. Менә шундый тандем. Ибрахимовлар гаиләсе өчен тавыш бирергә онытмагыз. Бу атнаның көчле эшлеген ачып җибәрүче клип.
Шыдай ирхам хатын Хыллыклар бер гадәте бер Икәүне бер бөтен икән Икәүне бер бөтен икән Юрган бер мәхәббәте бер Икәүне бер бөтен икән Икәүне бер бөтен икән Юрган бер мәхәббәте бер Бу дөньяда без тик кунак Гомерләрнең кадерен белик Соңгы кабат яраткандай Сөеп сөелеп яшик Соңгы кабат яраткандай Сөеп сөелеп яшик Яшәсәк без хатын муен Ират гөл башлар булып Йортта булыр байлык муллык Йортта булыр байлык муллык Мәхәббәт һәм татулык Йортта булыр байлык муллык Йортта булыр байлык муллык Мәхәббәт һәм татулык Бу дөньяда без тик кунак Гомерләрнең кадерен белик Соңгы кабат яраткандай Сөеп сөелеп яшик Соңгы кабат яраткандай Сөеп сөелеп яшик Татулыкка ни җитә дип Җырлап яшәп ятабыз Мин хатынның Мин ирем Мин хатынның Мин иремне Үлепләр яратабыз Мин хатынның Мин иремне Мин хатынның Мин иремне Үлепләр яратабыз Бу дөньяда без тик кунак Гомерләрнең кадерен белик Соңгы кабат яраткандай Сөеп сөелеп яшик Бу дөньяда без тик кунак Гомерләрнең кадерен белик Соңгы кабат яраткандай Сөеп сөелеп яшик Соңгы кабат яраткандай Сөеп сөелеп яшик Сөеп сөелеп яшик Миләүшә кем булырга озак сайлаган. Аның табиб та, сатучы да, полицейский да буласы килгән. Ләкин сайларга вакыт килеп җиткәч, музыка укытучысы булырга теләгән. Аның хыялы киләчәктә балаларны җырларга өйрәтү. Миләүшә өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 015 кодын язып җибәрегез. Сезнең тавышлар ярдәмендә 2нче урынны яулаучы резидент. Сусауларны басар өчен төшәм шишмә буена битләремне чылатамын салкын чишмә суына Кой чишмәнең чишмәкәйнең сулары салкын икән Йөрәкләр, йөрәкләр шу басылмас ялкын икән Тау ташларның арасынан ул үзенә юл таба Тирә
yürekler yürekler şu basılmaz yalgın iken. Şişme suyu canğa şifa, şişme suyu saf gümüş. Küp şiberler arasında var bir tul bizge diye. Koy şişmenin şişmekeynin suları salkın iken. Yürekler yürekler şu basılmaz yalgın iken. Koy şişmenin şişmekeynin suları salkın iken. Yürekler yürekler şu basılmaz yalgın iken. Регина һәм Венера Ахмеровалар бәләкәй чактан ук җырчы булырга хыялланганнар. Күп кызлар көзге алдында плойканы микрофон кебек тотып җырлаганнардыр. Ә менә Регина белән Венера аннан башка бар урамның кызларын җыеп, әбиләргә концерт куйганнар. Игезәк кызлар өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 022 кодын язып җибәрегез. Бу атаның лидеры, каршы алыгыз. Бәйрәм итә торган көн, нинди бәйрәм диясәң.
Бүгенгә шулар. Безнең резидентларыбыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Сезнең ярдәм алырга бик кирәк. SMS хәбәрләрдән башка сез ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирә аласыз. Мин Мөнир Рахмаев сезнең белән сау булашам. Хыял белән яшәгез. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.